Этей ауылында урта мектеп 1967 елда төзелгән. Яңа уку елында барлыгы 70 бала биредә белем алырга дип парта артына утырды. 7 сабый белем учагының мусагасын тәү тапкыр атлап кирип, 1нче сыйныфта укый башлады. 50 елдан артык тарихы булган мәктәп әлбәттә вакыт үткән саен яңарыш таләп итә башлый. Моны мәктәптә хезмәт салучы коллектив та, ата-аналар да, урындагы хакимият та ачык аңлый. Зур үзгәрешләр 2017 елдан башлана. Бердәм Русия партиясының балалар спорты проекты ярдәмендә биредә иң башта спорт залына капиталь ремонт эшләнә. Ары таба 2018 елда урындагы инициативаларны яклау программасына кирип, этейлеләр бар көчне мәктәп түбәсен алыштыруга юнәлтә һәм эшне уңышлы башкарып чыга. Быелгы елны инде шушы программа мөмкинлекләреннән файдаланып, белем учреждениесенең коридорларына һәм ашханасына күләмле ремонт эшләнде. Этей укучыларын һәм укытучыларын мәктәп тормышындагы чираттагы шатлыклы вакыйга белән котларга дип район хакимияте башлыгы урынбасары Рамил Хайретдинов, авыл биләмәсе хакимияте башлыгы Ойрат Бахауов килеп, аларның һәммәсенә зур уңышлар теләде. Тантаналы чараны укучыларның күркәм чыгышлары бизәде. Авылны җанландырып торучы мөһим социаль объект булган мәктәпкә яңа сулыш бирү өчен халык бердәм тырышлыгын бик күпләр акчалата өлешен салган. Спонсорлык ярдәм күрсәтүчеләр Альберт Рамазанов һәм Дамир Хасанов, крестьян фермерлык хуҗалыклары шәхси эшкуар Руслан Сабиров әлеге изге эшкә зур теләк белән кушылды, дип белдерә биләмә башлыгы. Барлык ремонт эшләре Вадим Шириязданов җитәкләгән Экомир җәмгыяте эшчәннәре тарафыннан билгеләнгән срокларда сыйфатлы итеп башкарылып чыккан. Этей мәктәбендә идәнгә плитка җәелде, отопление алыштырылды. Шушы уңайдан инде безнең столовыйга да ремонт кирде, гәрәчи цехта плитка җәелде. Шуннан соң тамбурларда идәннәр алыштырылды, плиткалар җәелде. Аннан үзебезнең көч белән инде коридорларны тагы покрасить итеп чыктык. И кабинетларда һәрбер укытучылар үзләренең көчләре белән ремонт эшләделәр. Һәрбер кабинетлар үз төсенә кертелде. Бүгенге нәтиҗә, результат ошаймы сезгә? Бүгенге нәтиҗә миңа бик ошай, бик күңелле. Үзем менә килгәннән бирле шушы мәктәптә директор булганнан бирле елда ремонт, Аллага шөкер, бәхетем бар икән ремонттан. Менә киләсе елга да шушы программага кирип, әллә инде мәктәпкә, кабинетларга идән җәеп, ишекләрне алыштырып булмас микән дигән теләгем бар инде. Ә балаларга ремонт ошадымы? Балаларга ремонт бик нык ошады. Алар ничек әйтим инде, мәктәпкә киләлмәү сәбәпле инде бик өйдә ятып ялыкканнар иде. Мәктәпкә бик шат киләләр. Алай, субханалла, ширләүчеләр дә юк. Барысы да 100% балалар йөри. Ашату әйбәт. Балаларга бик ошый. Все жители так рады, что у нас хороший глава, такой расторопный, умный, фантазер, романтик и реалист, и прагматик. Мы его очень любим. И все он бегает, и все мы ради него стараемся все делать. Трудно было воплотить в жизнь этот проект? Не очень. Нормальный проект. Дай Бог, что вас и дальше все так двигалось. Почему остановились именно на школе? Ну как же, школа же это сердце деревни. И так, мы за школу переживаем. Учеников мало. Вот из проекта надо было пораньше начинать, чтобы молодые оставались, не уезжали. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясы.